Ұша тұрған құш, жел ескенде бүгілген оғаш бұтақлары, біздің яннан ұзып барған машина. Біз әйләнә тирә дүнияны хәрәкәттә күрә алабыз. Һәм бұл безнең өчен бик мөһим фактор булып тора. Әмма әлеге процессның табигате бик катлаулы һәм галимнәр тарафыннан ул әлдә өйрәнү стадиясендә. Объект пространствода бер урыннан икенче урынга күчкәндә, без аны хәрәкәт итә торган итеп кабул итәбез. Чөнки ул без караган урыннан башка җиргә күчә. Һәм без я күзләребезне, я гомумән башыбызны борып, кабаттан шул предметка фокусны юнәлдерәбез. Объектның безнең гәүдә торышына карата күчүе, аның пространствода хәрәкәт итүе турында сөйли. Ул вакытта баш мие күз карашын шушы объектка төби. Әмма хәрәкәтне кабул итүне күз хәрәкәте белән генә аңлатып булмый. Гәрчә күзләр бер үк вакытта бер-берсенә капма-каршы юнәлә алмаса да, без бер юлы ике капма-каршы юнәлештәге хәрәкәтне дә кабул итә алабыз. Монда мөһим рольне хәрәкәтләрне эшкәртү өчен җаваплы булган баш миенең моторлы кабыгы уйный. Безнең күзләр һәр вакыт хәрәкәтләнә. Күз карашын күчерү сәләте хәрәкәт итә торган сурәтне яки карау кырына тулысынча эләкмәгән әйберне дә күзәтергә ярдәм итә. Тыныч хәлдә, ягъни бер урындагы предметка яки фонга караган вакытта, безнең күзләр бик тиз синхрон хәрәкәтләнәләр. Күз карашын бер урыннан икенче җиргә үзгәртергә кирәклеге турындагы мәгълүмат нәкъ менә баш миенең моторлы кабыгыннан җибәрелә. Шундый ук сигнал бераз гына алданрак эфферент күчермәсе дип аталган күрү кабыгына җибәрелә. Шуның нәтиҗәсендә күз кабыгы күзнең хәрәкәтләнәчәге турындагы мәгълүматны күзләрнең хәрәкәте башланганчы ук ала. Бу күрү кабыгына вак хәрәкәтләрне игътибарсыз калдырырга ярдәм итә. Хәрәкәтләрне теркәүче ике нерв системасы бар. Күзләрнең нормаль хәрәкәтләре вакытында бу системалар бер-берсен тоткарлый. Шуның нәтиҗәсендә караган вакытта стабиль картина барлыкка килә. Күрә торган картинаны стабильләштерү чарасы буларак бер-берсен үзара тоткарлау системасы төрле галимнәр тарафыннан өйрәнелгән. Кайбер галимнәр фикеренчә, шелтер катлаудан керә торган хәрәкәт сигналлары күз мускулларыннан килүче сигналлар белән тоткарлана. Икенчеләре фикеренчә, хәрәкәтнең шелтер катлау сигналлары күз хәрәкәтләре белән идарә итә торган команда сигналлары тарафыннан тоткарлана. Ул үз чиратында баш миенең эчке йомык системасы белән җайга салына дигән фикердә торалар. Тикшерүнең нәтиҗәләре һәм булган фактлар икенче фаразның чын барлыкка турырак килүен дәлилли. Хәрәкәтне шелтер катлауның нерв активлыгына күчерү яисә баш миенең күрү проекция өлкәләренең активлыгына күчерү фактын ачу мөһим вакыйга булып тора. Чөнки ул хәрәкәт тизлегенең вакытны бәяләүгә бәйсез рәвештә кабул ителергә мөмкин булуын күрсәтә. Физикада тизлек объектның билгеле бер вакыт эчендә билгеле бер арага күчүе белән билгеләнә. Ягъни хәрәкәт тизлеген бәяләү өчен безгә вакытны бәяләү кирәк дибез. Әмма машина спидометрындагы сәгать моның өчен каралмаган. Алар бу прибор җитештерелгәннән соң аны бары тик көйләү өчен генә кирәк. Көйләнгән бу җиһаз алга таба инде сәгатьсез эшли. Безнең күздә шулай ук төзелгән. Шелтер катлавы буйлап йөгереп узучы сурәт рецепторларны эзлекле рәвештә кузгата һәм бу сурәт никадәр тизрәк хәрәкәт итсә, әлбәттә без кабул итә алган билгеле бер тизлеккә кадәр генә шул кадәр тизлекнең интенсив сигналларын китереп чыгара. Гаҗәп бит, шулаймы? Баш мие ресурсларының 65%-ын кулланучы кешенең күрү системасы кебек камил һәм гүзәл система очраклы рәвештә ниндидер шартларның бергә туры килүеннән генә барлыкка килүен ничек аңлатып була?
Дөнья күләм танылган китап авторына сезнең китабыгыз үзеннән-үзе хәрефләрнең озак вакыт дәвамында эволюция юлы белән акыл иясе катнашыннан башка билгеле бер сүзләргә һәм җөмләләргә әверелгән дип әйтү гадел булыр идеме? Әлбәттә юк. Алайса ни өчен без иксез-чиксез белемгә, куәткә, кодрәткә ия булган Аллаһы Тәгалә тарафыннан бирелгән шундый камил күрү системасыннан файдаланабыз? Ләкин шул ук вакытта аның авторлыгын, ягъни Раббыбыз тарафыннан бар булганын танымыйбыз. Бу гадел микән?